Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихил карим ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Хөрмәтле дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Аллаһ Тәгалә барчабызга да үзенең чиксез сәламен, рәхмәтен һәм бәрәкәтен ирештерсә иде. Һәр мөселман көн саен Раббысына мөрәҗәгать итәргә, аңа дога кылырга тиешле. Чөнки без һәрвакыт Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, ярдәменә һәм бәрәкәтенә мохтаҗ. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм үзенең бер хәдисендә дога гыйбадәтнең асылы дигән. Чыннан да, дога бик мөһим гыйбадәт һәм иң җиңел гыйбадәт. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзенең изге китабында күп кенә урыннарда безне дога кылырга чакыра һәм догаларның фазыйләтләре белән безне таныштыра. Коръәндә искә алынган иң фазыйләтле догаларның берсе ул Раббәнә әтина догасы. Бу дога Бәкара сүрәсенең 201 нче аятендә бирелә. Әйдәгез, шушы дога белән танышыйк. Бисмиллаһир рахманир рахим. Раббәнә атина фид-дунья хәсәнәтән ва фил ахирати хәсәнәтән ва кина азабаннар. Доганың тәрҗемәсе. Я Раббым, безгә бу дөньяда да, ахирәттә дә изге нигъмәтләреңне насыйп итсәң иде һәм безне җәһәннәм газабыннан сакласаң иде. Бу доганы һәр мөселман укый ала, төрле урында, төрле вакытта бу доганы укырга мөмкин һәм бу дөньядагы уңышка, ахирәттәге уңышка, ике дөньядагы бәхеткә ирешергә теләгән кешегә шушы доганы укырга киңәш ителә. Һәм бу доганы, әлбәттә, балаларыбызга да, оныкларыбызга да өйрәтү бик мөһим. Чөнки бу доганы Аллаһ Тәгалә безне үзе өйрәтә Бәкара сүрәсенең 201 нче аятендә. Әйдәгез, шушы доганы тагын бер тапкыр кабатлыйк. Раббана атина фид-дунья хәсәнәтән ва фил ахирати хәсәнәтән ва кина азабаннар. Аллаһ Тәгалә барчабызга да бу доганы көн саен укып, Раббыбыз Аллаһның рәхмәтенә бу дөньяда да, ахирәттә дә ирешергә насыйп булса иде. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.